Төркиянең мәшһүр шәһәре Истанбулда туып үскән, татарларга багышланган «Истанбул малае» дип аталган әсәремне укуны дәвам итәм. Бүген тыңлаучыларыма Мәхмәтнең «Айдан төшүе» дип аталган бүлекне тәкъдим итәм. Рәхим итеп тыңлагыз. Дөньяны шаулаткан хәбәр таралды. Американнар айга менгәннәр. Өйләренә кунаклар җыелса, татар агайлары җырлап утыра. Ай югары, айга менәсем килә, айга менеп түбән карап, сезне күрәсем килә. Ә менә анда чынлап торып менүчеләр бар икән. 1969 елның 20 июлендә миллионлаган кеше тын алырга куркып, радиодан американнарның айга менүе турында хәбәрне тыңлады. Һәр газета, журнал җирне үтеп китеп, башка күк җисеменә аяк басканнар турында язды. 12 космонавтның иң беренче айга басканы Нил Армстронг икән. Аның «Минем өчен кечкенә, кешелек өчен зур адым» дигән сүзләрен кабатлый шактый озак вакыт галәм, ай темасы телдән төшмәде. Әхмәтләргә исә бу хәбәрне укытучылары сөйләде. Хәтта бар кешенең ушын алган радио тапшыруны тыңлатты. Наполеон кыяфәте алган солтан анагының бу хәбәргә исе китте дию генә аз булыр. Энциклопедиясеннән йолдызлар турында укыганнарын искә төшереп, тагын да дулкынланды. Үз күзләре белән галәмне, айны күрде кебек. Бәлки, берникадәр вакыт узгач, шау-шу тына төшкәч, башкалар кебек үк Мәхмәт тә ай турында онытыр иде. Әмма ял көне җитте. Гадәттәгечә, Мәхмәт әтисенә газета алырга чыгып китте. Берникадәр ара узган иде, җир асты базары өчен казу эшләре барган чокырлар казыганда иске йортлар чыга башлагач, күмеп, тигезләп куелган Аксарай мәйданыннан ишетелгән тавыш игътибарын җәлеп итте. Урам мәйданы уртасына машина туктаган. Машина янында басып торган тәбәнәк буйлы, чандыр гына, кара мыеклы, кара күзлекле агай кычкыра халык җыя. Үзе әллә ни таза булмаса да, тавышы көр чыга. Килегез, карагыз, җәмәгать, барыбыз да белә, технология бик алга китте хәзер. Хәтта айга менә башладылар. Айдан җиргә туры трансляция күрсәтү мөмкинлеге туды. Хәзер менә шушы робот телевизордан трансляция башланачак. Ярты сәгатьтән айда йөргән кешеләрне күрәчәкбез. Ярты сәгатьтән башлана. Килегез, күрегез. Тырыша чакырды гына халыкны. Чыннан да, машина өстенә робот утыртып куйганнар. Робот үзе әллә ни зур түгел, курчак хәтле. Хикмәте галәмәт, гәүдәсе телевизор экраны төсле итеп ясалган. Узакламый шуннан айны күрсәтә башлаячаклар икән. Мәхмәт күрми калудан курыкты. Робот утырган машина кашына ук барып басты. Юк, күрсәтми әле. Ашыгасы түгел икән. Азрак көтәсе икән. Ул арада шактый кеше җыелды. Машинаны уратып бастылар. Яңа килгәннәр аптырап, ни бар дип кызыксынса, Мәхмәт бик тә ышанырлык итеп җавап бирде. Айдан трансляция башлана. Көтеп тор, абзый. Көтеп тор? Нинди трансляция? Айдан дип әйтәм бит. Айдан? Әйе. Кара күзлекле абзый гына түгел, бер катлы картлар, яшьләр әнә шулай үткән-сүткәнгә сөйләнә кеше җыйды. Халык шактый туплангач, айдан туры эфир ясарга җыенучының сүзе үзгәрде. Җәмәгать, технология шул кадәр алга китте. Менә бу технология казанышы булган продукт белән авырткан тишегезне үзегез тартып ала башлыйсыз. Алдарак басып торганнарның ах иткән тавышы ишетелде. Кайберләре абзыйны куәтләгәндәй кычкырды. Кара ничек шәп, Гүзәл. Шәп булмасмы? Докторларга йөрү кыйммәт, хастаханәләргә чират, теш караучылар бик аз. Ул арада машина янында түгәрәк кырсагын сыйпап торган берсе, теше чирегән кеше бармы дип кычкырды. Селкенмидә тыңлап торучылар ишетеп, аңлап өлгергәнче алда торган 3 әдәм машина янына барып та басты. Түгәрәк кырсак аларны ашыкмаска өндәп, тынычландыргандай итеп йөрде.
Авызларын ашып карады. Янәсе чыннан да тешләре ширекме? Иң ширек тешлесен тапкандай, берсен айырып, чандыр ир каршына китереп бастырды. Шунда тегесе кесәсеннән мамык тартып чыгарды, кулындагы даруны шуңар тамызды һәм кычкырып сөйләвен дәвам итте. Менә шулай, даруны тамыздык. Хәзер мамыкны тешкә ябыштырабыз. Һәм 30 секунд көтәбез. 1, 2, 3. Аннары кулыбыз белән ширек тешне тартып алабыз. Һәм кулындагы тешне халыкка күрсәтте. Ягъни күрәсезме, ничек җиңел генә тартып алды? Халык янә ах итте. Чынлап тартып алды? Технология ничек алга китте, а? Күрдеңме? Күрдеңме? Күрдем. Шандыры халык шаулашып алганны 1-2 минут көтте дә белдерү ясады. Җәмәгать, бу дару аптекаларда бик кыйммәт тора. Без аны күпкә очсызга сатабыз. Айдан туры эфир башланганчы кемнәр тели сатып ала торыгыз. Бу тамаша шул кадәр көтелмәгәнчә мавыктыргыч һәм ышандырырлык итеп уйналды. Кечкенә баланың авызын ачып торуы бер хәл. Сакаллы агайлар чиратка басып дару алды. Алар айны онытты. Аларга ай кирәкми иде дә. Аларга теш даруы кирәк иде. Ә менә Мәхмәткә исә ай. Инде кешеләр таралышып бетте диярлек. Абзый теге чирек тешле әдәмнәр белән бергә җыела башлады. Ничек инде алай? Кая ашыга булар? Мәхмәт карап торды да Чандыр янына барып сорады. Абый, туры эфир башланамы әле? Чирек тешле ирләр кычкырып көлделәр. Чандыр аны ачуланып куды. Кит әле моннан, ышанып торасыңмы әллә? Бар, өеңә чаптыр. Әтиәнең көтәдер, бар, кит моннан. Мәхмәт шунда абзыйларның тиз генә калган даруларын, роботларын машина артына тутырып, туры эфир күрсәтмичә китеп баруларына ышанмыйча озатып калды. Машина күздән югалгач кына айныды. Инде караңгыланып килә икән. Әтисе газета көтеп аргандыр. Әнисе урышырга әзерләнеп беткәндер. Малай тизрәк дөм караңгы булганчы дип газета алды да өйгә чапты. Өйдә әти-әнисе шулай озак кайда йөрдең дип каршы алдылар. Малай урамда күргәннәрен сөйләп бирде. Әтисе рәхәтләнеп көлгәч, телевизорны эшләтер өчен электр, антенна кирәклеге турында бөртекләп сөйләде. Мәхмәт шулай итеп айдан төште. Энциклопедиядан тарихи хикәятләргә караганда техник язмаларны аңларга тырышып, күбрәк укый башлады. Тамам. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе видеоларда әсәрнең алдагы бүлекләрен укырмын.